Әбуада ижад коллективлары яңа сезонны ачты. Быел әлеге шара үзгә форматта, тамашачыларсыз үтте. Җырчы һәм биючеләр белән бергә сәхнәгә мәдәният үсешенә зур өлеш керткән мәдәният хезмәткәрләре дә күтәрелде. Концертның матур мизгелләре безнең киләсе сюжетта. Сәхнәдә бию төркемнәре, районның моңлы сандугачлары чыгыш ясый. Алар үзләре дә мондый ишараларга бик сусаган. Шуңа да һәрберсе яңа сезонга ныклап әзерләнгән. Мне очень нравится танцевать в этом коллективе. Мне очень он нравится. Он очень большой и дружелюбный. Бик шатланып, менә үземнең матур яраткан җырымны, халыкны, тамашачыларны барсында сәламләп төштем әле сәхнәдән. Бүген РДКда оешкан онлайн режимда оештырылган иҗат отчет концертында катнаштык. Үзебезнең иң яратып җырлаган дуэтларыбызның берсен «Син» дигән өр жаңа җырны бүген башкардык. Менә бүгенге онлайн режимдагы концертта Ләйсән ансамбль составында «Урам кие» дигән җыр белән катнаштык. Концерт тамашачылардан башка онлайн форматта үтте, ләкин бу артистлар алдында җаваплылыкны киметми. Сегодня мы выступаем на открытии творческого сезона с двумя танцами. Бүген без яңа сезон ачылышы концертында катнашабыз. 2 бию номер әзерләдек. Тамашачы алкышларын ишетмәсәк тә, мондый форматка яләнергә тырышабыз. Шулай ук чара кысаларында мәдәният үсешенә зур өлеш керткән мәдәният хезмәткәрләрен бүләкләү тантанасы да булып узды. Чулпан Амири, Алсу Самигуллина, Гакыйк Камалетдинов, Татарстан яңалыклары.